Selam dostlar, hayırlı gün milletteşler, oğuldaşlar, yakın kardeşler, Яңа Гасыр телеканалын yaratып караучы vatandaşlar. Эфирда кулинар шоу Кызган Казан. Телеэкраннарга якынрак килегез, телевизор тавышын катырак ачыгыз, без башлыйбыз. Башлар içinde, devam итәр içinde тапшыруның алып баручылары белән танышыйк. Нәрсә танышасың инде Булат? Алып баручыларда бер нинди дә үзгәреш юк. Топ алып баручы Ләйсән Гимаева. Алайса, tüp алып баручы мин Булат Бәйрәмов булам. Тапшырыбызның шарты буенча безнең студиябызга 2 кунак киләчәк. Берсе минем командага, берсе Булатның командасына. Һәм без кара-каршы ярышачакбыз. Сезнең команданы җиңәр өчен бүген мин үз яныма талантлы музыкант, пианиночы, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның дәрәсәйнең дә композиторлар берлеге әгъзасы Муса Җәлил премиясе лауреатын чакырдым. Әле моңа истәп ул бик оста кулинар дип тә беләм. Мин синең шушы адымыңа бераз гына чамаладым да, һәм үз яныма Түбән Кама шәһәрендә туып үскән, Казанда укыган, Мәскәү сәхнәләрен яулаган Татарстанның ат казанган артисткасын чакырдым. Әле ул өстәвенә бик бәхетле әни дә. Шулай, әйдә икесен дә бергәләшеп чакырабызмы? Әйдә. Каршы алыгыз дуслар, безнең аш-су бүлмәсендә бүгенге кунакларыбыз Илмир Низамов һәм Илмира Калимуллина. Рәхим итегез кунакларыбыз, хәерле көннәр, саулармысыз? Сәлам. Рәхим итегез, барьеру диләр мәле якынрак килегез. Килеп җиттек, Аллага шөкер. Ярышырга әзерме? Әзер. Без гел ярышуда. Сез ярышканыгыз бармы үз ара, ничектер иҗатта? Һәр хәлдә сезнең өлкәләр бераз гына аерылып торса да, берегез ки иҗат итсә, икенчегез җырласа да, шулай да. Әлбәттә бар, дип уйлыйм мин. Ничек ярыштыңыз? Соңгы ярышуыгыз ничегрәк булды? Исемә төште, без бер заман Сабан туйда. Так. Яхшы. Кашыклар авызга алып, Так. Илмирның исенә төште. Ямарда куеп, күкәйләрне тотып, күкәй тотып чаптыңыз. күкәй тотып. Әйбәт булган. Җиңде. Кайсыгыз Сез җиңде? ничек уйлыйсыз? Илмира дип уйлыйм инде мин. Әлбәттә инде. Илмир, карале, мин аңлыйм, син джентльмен, син теге кайбер чакта бераз гына теге юл куярга да мөмкинсең. Бүген алай эшләргә кирәк түгел. Бүген без чынлап аларга каршы ярышырга тиеш һәм аларны җиңәргә тиешкәме? Шуңа күрә син минем командага, Илмира, барыгыз әле тегендәрәк Ләйсән Гимаева командасына. Менә без шулай. Вот. Безгә ярышта бирем бирүче дә һәм инде ахырдан хөкем итүче кеше дә кирәк булачак. Андый кешебез бар, хәзер без аны студиягә чакырабыз. Тәмле ризыклар пешерүче аш-су остасы Искәндәр Нуретдинов. Искәндәр Нуретдинов! Искәндәр, сәлам. Искәндәр. Biz килдек. Молодцы. Безгә бу ашъяулыкларны ачсак буламы инде? Була. Була. 1, 2, 3 безнең кунаклар да белмибез. Пара-пара-пам. Так, Ишер күрәм. Миндә 2 конверт бар. 2 конверт. Әйе. Берсендә сез пешергә тиеш булган ризыкның фотографиясе. Уннан да тарашак. Әйе. Монда Безгә якынрак. Жаза. Димәк, безнең кадерле дусларыбыз, Искәндәр алып килгән менә бу фотографияга охшатып нәрсәдер пешерергә кирәк. Ләкин шунысы кызык, без аны нәрсә икән белмибез. Аңлашылды. Хәзер ашабызмы соң? Юк. Тапшыру ахырында гына ашабыз. Шунысы кызык бит. Искәндәр, катлаулы ризыкмы бу, җиңелме, ничек? белмим әйтә алмыйм. Синең өчен инде бөтен ризыклар җиңелдер. Юк. Бу кайнар ризыкмы? Бу кайнар ризык булырга тиеш. Искәндәр, сиңа бик зур рәхмәт. Ахырда без сине көтеп калабыз, яме? Көтеп калабыз. Килерсең ахырдан. Шулай итеп, дусларым, менә стелдә бирелгән әлеге ингредиентлар. Монда инде иң төп нәрсә ингредиент. Помидор, күреп торабыз, яме? Кишер, суган, тегесе сельдерей дигән нәрсә дә бар. Он да бар, туз да бар. Май да бар. Әйе, май да бар һәм сөт өсте бар. Кызлар, сез нәрсә пешерәсез? Борыш. Нинди идеяларың бар? Так, бу бәлки ниндидер бульон булачак. Әйе. Бәлки булыр бу ниндидер камыр. Кем белгән? Камыр. Әйе. Он да бар, чөнки име? Он бар, әйе. Так. Бульон булса аңа шикәр салабызмы? Катлаулы рецепт була бугай бу. Так. Егетләр, сезнең нинди вариантларыгыз бар? Исе Так, киләме? Илмир, Әйе. мин кызларны ишеттем. Без нәрсә эшлибез?
миңа бер нинди фикер дә килми. Мин монда нишәптер төп ингредиентны күрмим, ул да булса ит. Ит юк монда, ит. Бәлки бу вегетарианский әйбер булырга тиеш. Бик булырга мөмкин. Монда май, Мында сөт. сливки булгач, он булгач, ниндидер соус ясыйбыз кебек. Менә Дип тоела. Бешамел. Әйе, чөнки он мында әс, Әйе. булса ул камыр булыр иде. Әшикәре нәрсәгә? Бәлки монда кайсыдыр куелгандыр безне бутар өчен. Бәл, юк алай булырга тиеш түгел, монда ингредиентлар барысы саналган. Юк, гадәттә куймыйлар бу. Гадәттә куймыйлар алай. Ингредиент. Дәгәле туз борышта бар. Сарымсакта бар. Ярар, Илмир, минем фикер, әйдә мин киңәш итәм, тәкъдим итәм, Әйе. син килешәсеңме, юкмы карарбыз. Буларның барысында, монда беләсең, ингредиент бар су. Димәк, бу шулпа булырга тиеш. Нинди шулпа булачак? Тәмле шулпа синең белән пешерәбез, яме? Без булгатабыз да, аннан соң ахырдан тик Итсез шулпа пешерәбез, иттерәбез дә, әйе. Димәк, без итсез шулпа пешерәбез. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл Савыт-Саба заводы. Әлеге исерткеч шәп табаларны, казаннарны, кастрюльләрне сез аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз, яисә интернет кибеттән дә алырга мөмкин. Я, дусларым, эшли башларга кирәктер инде. Илмир, Әйе. без булай уйладык. Дөресрәге, мин уйладым, син каршы килмәсәң. Әйдә, менә монда шулпа күрәсең бит инде. Кастрюль бар, әйме? Анда шулпаны суны салабыз абай иттереп. Менә кара, мин инде сала башладым. Күрәсең бит? Илмираның миңа бик ошаган фикере вегетарианский аш дип. Менә без вегетарианский аш, ягъни, нәрсә була инде, яшелчәле рагу пешерәбез. Әйе, әйдә кит. Булдымы? Нашу эшлибез. Аның өчен без кулланырбыз табаны да, ләкин мин яратам, син белмим ничектер. Мин яратам суган белән кишерне кыздырып салганнарын. Әлбәттә, ул бик тәмле була. Шулай эшләсәк яхшы буламы? Син хәзер суган белән кишерне турыйтыр, безнеке ирләрчә булачак. Без теге угычтан чыгарып тормыйбыз аны. Без теге өррени белән шундый кисәкләр белән без аны эшлибез. Так, монсын, моны да бер икене кыздырып алсак була. Мин кыздырган сарымсак исендә яратам шундый. Сез кызлар нәрсә эшлисездер? Безнең ярышның беренче өлеше без сезгә мәкаләләр әзерләдек. Илмира, мин чиратлашып инде берсен ләйсәм, берсен мин укыйбыз сезгә мәкаләнең башын, ахырын сезгә әйтеп бетерергә кирәк булачак, яме? Авызындагы тешенә карама, кулыннан килер. Нәрсәсенә кара? Нәрсәсенәдер кара. Авызындагы тешенә, берләле монда Илмира. Авызындагы Син тешенә тешенә- карама. Кулыннан килер. Нәрсәсенә кара? Теш һәм шундый рифмы бар. Теш Һәм эш. Дөрес, эшенә кара. Кулыннан килер, Дөрес. эшенә молодец. кара дигән. Менә татар халык мәкале. Нинди Әйе. зирекле. Әйе. Илмира, тыңла. Авыр эшкә беләк бар, кыю эшкә Күкрәк бар. күкрәк бар, әйе. Бар күкрәк. Кемнең нәрсәсе бар? Дөрес бит инде, дөрес. Йөрәк бар. Күкрәк эшендәге йөрәк бар. Бу шунлыкта йөрәк бар иде. Алдагы мәкалләр. Миш башында ятып, нәрсә булмас? Миш башында ятып Миш кына башында ятсаң, акшый торган бер шундый. Булмас ди. Без гел өйдә өстәлдә яисә була. тик кенә ятып Аш торган. булмас. Ну, якка диде. Дөрес, икмәк булмас. Икмәк булмас. Икмәк, яисә ризык булмас дигән мәгънәдә. Икмәк булсын өчен эшләргә кирәк. Илмира, тыңла. Так, күкрәкне оныттык. Плансыз эш ул нәрсә кебек менә? Нинди аш диләр әле? Тузсыз аш. Дөрес, молодец, молодец. Сәфәрин, әйе. Булдырдың. Шәйе булса, шикәре. Булыр. Дөрес. Әйбәт, татарлар. Әйе, шикәрсез шәй. Шикәрсез шәй булмайды. Һәм инде тагын берсе. Илмира, тыңлайсыңмы? Әйе. Шәйеңне сал, учлап, эшәрсең. Ничек менә? Бер үзең генә калып теге рәхәтләнеп, ничек була әле шундый рифмасы? Балам йоклаганда. Әйе. Күз алдына китер. Ничек эчәсең шәйне? Әйе. Аллаһ шөкер. Тынычлап. Дөрес. Дөрес. Туры китердең сүзенә, әйе. Бу мәкаләләрне махсус Булат синең өчен әзерләде. Әйе. Илмир, сиңа шундый сорау әзерләдем. Син менә Алтын Казан рок операсын яздың бит инде. Без анда булдык, карадык, искиткеч булды. Афәрин. Рәхмәт. Кызган Казан музыкаль әсәрен язарга сорасам, Менә без башладык ул бит нинди инде. жанрда булыр иде синеңчә менә? Нинди жанрда язар Улма, идең? ул ниндидер беренчедән җырлы биюле булырга тиеш. Җырлы биюле булырга Әйе. тиеш. Так. Чөнки менә шул кызган Казанның биюен күрсәтер өчен.
Әйе. Қазанның бейуін, қазан янындағы утның бейуін. Әйе. Эльмира, Әу. менә бәләкәчем турында сүзне башладык бит инде. Мен Muratка бит инде тиздән яшь ярым була. Әйе, ала берса. Әни булу хисләрен сөйләп кит әле. Ничек ул тормышың үзгәрдеме? Һәм менә син чыгышлар ясарга, җырларга киткән вакытта балаң кем белән кала? Кем ярдәмчеләрең бармы? Шулар Ну, турында беренчедән Мурат безнең белән бергә. Минем репетиция Бергә йөрисез. Бергә йөрибез, әйе. Икенче төрле тизлек. Мин хәзер вообще бөтен нәрсәне бик тиз эшлим. Йоклыйм да бик тиз. Тиз йокларга өйрәндеңме әллә? Әйе. Минем бит йокым тоймый, ә син тиз йоклады? Минем сорыйсым килгән, сез кунакка ирешергә вакытыгыз бармы менә Эльмир белән? Син әле ул бәләкәчне күргәнең бар Muratны? Син әле аның музыкаль сәләтен тикшереп карадыңмы композиторга? Так, Эльмира, мин хәзер тикшереп карыйм. Ул беләсеңме? Безнең белән бергә Biz сәяхәткә бардык бергәшеп. Мен шул сорыйсым килә. Сиңа бала кара үләктеме әле димде? Ләкте. Muratны теге. Эй, Мурат әйдә. Минем җырларымны җырлаган вакытта Так. Muratны кем карый дип уйлыйсыз? Төрле кеше карый, әлбәттә, һәм мин дә карыйм. Ничек уйлыйсың? Музыкаль сәләте бармы Muratның? Эльмир. Әле тикшереп карадыгызмы? Ул беләсеңме? Белмәйм. Күргәнем юк. Көн сайын иртән торып, дип әйтә. Ул беләсең нәрсә? Ул пластинканы куй дигән нәрсә. Әгәр дә җылый башласа, Пластинка? Ул шундый ирем эстет. әйтә, хәзер пластинка куям. Ул пластинка куям. туктый. Все, туктый. Шуңа күрә музыканы бик ярата. Я сиз аны биюгә бераз юнәлттерегез. Биесен. Ул бии, А? җырлый, бар эшне эшли. Яшь ярымда. Әйе. Менә җәмәгать. У него не Баланың было ата-анасы Әйе. шулай берсе биюче, берсе җырчы булса, теге музыкант. Әле теге гаилә дуслары композиторда булса, нишләсен ул бала? Музыкант булмыйча кая барсын? Аның башка юлы юк. Башка юлы юк. Все. Танылган җырыгыз бар бит әле сезнең. Өмет йолдызы. Бу не теге Зөләйха күзләрен ача киносына язылган җыр. Мин аны каядыр ишеттем, укыдым. Ул бер төн эчендә язылган ди. Дөресме? Җыр язылды, ләкин ул башта, көй һәм сүзләр килеш иде. Әйе. Бездән шулай кинәт кенә кич белән миңа шалтыраталар. Әйе. Кинодагы режиссеры. Режиссер. Һәм җырның записи кирәк диләр иртәгә сәгать 10-га иртә белән. Ул миңа шалтырата Менә сиңа. Мин әйтәм, әлбәттә эшлибез дидем мин. Шул Син теге юк дип әйтеп тә карамадың. Юк, үзем белмим. Ничек без аны эшлибез, кая Эльмира, ништәргә? Эльмира Рәсәйдәме, Казандамы? Язмасы юк, аранжировкасы юк, Эльмирасы юк. Мин моңа шалтыратам. Так. Эльмира, син кайда? Ул әйтә, мин Мәскәүдә ди. Безгә мәйдан бүген җыр яздырырга кирәк. Әлбәттә яздырабыз ди Эльмира. Һәм кич белән яздырдык аранжировка. Мин аны җибәрдем Эльмирага. Мәскәүгә. Һәм сәгать 12-дә ул студиягә барып, төнле 12-дә ул җырны яздырды. Ике җырны. Ике җырны мин ике җыр җибәрдем. Шулай иттереп Кичке сәгать 5-тә җыр булырга тиеш дип шалтыратканнан соң, инде сәгать төнге 1-дә җыр әзер. Ике җыр әзер. ике җыр әзер. Ну, җәмәгать. Һәм ул җырны сез барыгыз да ишеттегез. Кайда дип уйлыйсыз? Зөләйха күзләрен ача. Менә шулай электронда. Киносында, сериалында. Достар, безнең ашлар инде пеште диярлек. Без аларны хәзер плитәгә куйдык та бераз гына җылтып алабыз да инде. Бик тәмле шундый шулпа килеп чыкты. Вегетарианский. Без аны ахырдан тагын бер сөйләп узырбыз. Хәзергә достарым, уен булачак. Сезгә. Бу уенда җиңү бик мөһим. Әгәр дә ахырдан теге ничия булса, әйме? Менә бу уенда җиңүчегә өстенлек китәчәк. Безнең уеннарыбыз һәрвакыт төрле-төрле. 1 минут эчендә сезгә менә булай кул белән стаканны әйләндереп, нәшәттиреп бастыра кирәк эчесендә. Миңа калса бу уен өчен 1 минут күп. Күп? Әйе. Син эшләп карама. Мә эшләп кара. Юк, Эльмира эшләп күрсәтә. Юк, әйләндереп кара, әйләндереп. Менә булай, яме? Алай. О. Юк, монда оборот күбрәк китте. Менә әйләнми икән тагын әйләндерәсен нәшәттиреп. Әздә ярамый. Әйе, күп тә ярамый, әз ярамый, күрәсең? Шулмасын табарга. Хоп. Әйдә, Каралы, ишәү күп икән, әйме? сезнең команда. Әйдә, хәт икесен булса да әйләндерегез, яме? Юк, минем аны эшләгәнем бар. Сезнең команда башлый.
Біздің команда башасын, қарайлы. Эльмир, әгер де сен 30 секундта бұл ішіне шешесің, кім біле, бәлкім сен бармақларың бейт фортепианский, сондай ма? Әгер де 30 секундта ішлейсің екен, демек Эльмираға енді үлгіріге керек бол, шақ кегірмес 8 секундта бұл ішіне ішлерге. Алынашылды ма? Ішлеп қара бір тапқырғына де, ішлеп қара. Ішлеп қара. Репетиция. Зачетқа түгел мұнсы. Зачетқа түгел. Шулай болау. Жеңуші. Мұнда. 1, 2, 3. Кеттік әде. Әйде. Оға, әйде. Тамад, екіншісін еліндіп қар, екіншісін. Эльмир, әлі уақытың бар, ем? Уақытың бар? Жоқ. Біраз ғана кішейтерге керек, басымда әзгені. Көзлер тиді. Әлі бар, уақыт бар, әлі бар, уақыт бар. Әйде, қайт бірсін болса да, әлі тағын 40 секунд. Әзгені. Қатлаулы іш. Қатлаулы да, іші бұлар көбіде көрсетті. Эльмир, бірсін. Тұта, әлі бар, уақыт бар. Әзгені, қайт бірсін болса да, елендіріп қарайынды. Бұла, әзгені міне. Әзгені. Бәлкім 2 бармақ білән, бір білбәңе түгел, 2-сі білән керектір. Әлі тағын 15 секунд. Вақыт. 10 секунд. Біразына басым көбірек. Эльмир. Тағын 2 секунд. Бір тағын, 1 секунд. Ярар. Так, бірісі болды. Біреу гіне болды. Бұл әлі бар бір жеңгі сон алмай. Эльмира, қазір сенің шират. Менің репетиция. Репетиция нәсесі білен зиянды көрдім. Репетицияда башқарды да. Анасы башқар алмады, шлей алмады, шлай тұрып. Репетиция болса менің ұсталарға тейіш. Так. Тұрта, 1, 2, 3. Кеттік әйде. Ой, молодец. Уақытың бар, мұсын алып қойсан да бұла. Әйде. Әйде, Эльмира. Мен ешеп аның үшін жоқ. Молодец. Афу. Эльмир, 12 секундта. Қанар білен ешірақ ішіте демек. Бұл бәйгіде Эльмира Калимулина ісімдіке олады. Ура. Тапшырыбызның досты Сушишок компаниясы бізге ауыз итер үшін тәмлі халал роллар жіберді. Қазан шәһәре Максимов урамы 20-ші йорт адресінен кетірділер. Тәмлі болсын. Ашларығыз, достарым, ауыз итігіз. Бүгін енді Эльмир Низамов ижат еткен, сен башқарған үміт йылдызы жырын, хитін башқарабыз. Эльмир Низамов музыкасы, Ренат Харис сөздері. Үміт йылдызы. Премьера. Қызған Қызған Қазанда премьера. Жиллер ise sular ağa, yaşlı ayaştıra. Qaydandır gələm türəndən, yıldız nura ağıptıra. Balıklar kile, damalı yollar adaştıra. Ümit yıldızı yaktılığından, kümlem düründe balkıştıra. Balıklar kile, damalı yollar adaştıra. Ümit yıldızı yaktılığından, kümlem düründe balkıştıra. Шундай матур жырлады, күйді шундай. Аккордтары да қаталы түгіл, ләкин теге ғадилікте шундай дақилық келер бет әлейме. Міне шулай достар, бары тек Яңа ғасыр телеканалындағына Қызған Қазан тапшырында шундай эксклюзив шығышлар болып тұрашақ. Шуңа көрі Яңа ғасырны күн-түн қарағыз, ем? Біздің білем олағыз. Тапшырыбыздың генераль спонсоры Кукмара Металл Сауд Саба заводы. Әлеге шәп табаларны, қазанларны һәм дә кәстрүлләрне сез аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз. Шулай ук интернет кибетләрдә дә заказ бирсәгез, игезгә китереп бирәчәкләр. Менә бит. Шулай итеп безнең ашыбыз пеште.
Қазір енді бізге бәйе қойышын шақырға керек. Искендер Нуруддиновны шақырабыз да. Біздің тәмлі ризықларына ауыз етіп қарай. Искендер Нуруддинов, Искендер, рахимет. Сізге қол шабып қаршы алабыз. Матурлық айма? Неше пішіргенді әйтік ме? Әйтігіз. Біз башта Эльмира помидорның тышын салдырды. Қойнар суда пішіріп алды. Айрым табада яшелчәләрне кыздырдык һәм ахырдан соус ясадык. Шулай? Сливкилар, мойлар салдык, күңел җылысын салдык. Шулай итеп безнең ашыбыз әзер. Блендердан дырр иттердиләр. Без Искендер табада башта суган белән кыздырдык. Аянда сарымсак та салдык, кыздырып салган тәмле була. Алдык су, сугайны шулпага салдык. Помидорны, сельдерейны теге суган белән кишерне шунда кире салдык та, шулай блендерда бер иттердик дә. Һәм аннан соң шулай соус ясадык, бешамел соусын ясадык. Әйе, бешамел соусын аерым ясадык. Әйе, бешамел. Un белән майны кыздырып алдык та, шулай монда салгач иттердик. Менә бетте китте вәссәлам. Шундай аш килеп чыкты. Я калкарым. Әйе. Ну да туда, син күрсәт барсаң, нәрсә килеп чыгарга тиеш. Әйе, фотография. Ну нәрсә? Безнеке кызылрак кебегрәк. Әйе, сезнең кызылрак. Ә безнең тәмнәрәк. Бу ашка сөтне салмаганнар. Без салдык. Менә бу рәсемдә кем төшеп пешергән? Юк, тәмин куап кара кирәк. Кенә салганнардыр. Тәмин куап кара кирәк. Искендер. Менә шундыйрак бик тәмле вегетариан шулпасы килеп чыгарга тиеш иде. Реакциясы үзгәрмәде бердә. Искендер. Кем җиңде? Так, җиңде. Ура! Ikimizga da jaza. Yo'q, nishiyaymi? Lekin тапшырының уртасында булган уенда җиңде Эльмира һәм бүгенге җиңүче Эльмира Калимуллина. Татлыбыз җан күңелдән. Мин сезнең ашыгызны ашап карасам Ярый, табылып үлгәч. Үзебездә калкармадык. Искендер. Ашап кара әле. Бик зур рәхмәт. Хәзер безгә җәза булачак, син белмисең дә ни җәза икән. Искендер китмичә тора. Әйдә, менә тукта Искендер. Бу ашны ашап бетерергә. Тукта. Җәзаны камера алдында. укырга кирәк. Бәлкем Искендернең ярдәме тиергә Бәлки. Мөмкин, әйе, кирәк булыр. 1 минутта тукмаш кисү. Киттек. Кая киттек? Син тукмаш кискән бармы әллә? Киттек тукмаш кисергә. Искендер безгә өйрәтәсеңме тизгенә? Тизгенә? Әйе. Өйрәтәм диде. Шулай булгач, Егетләрегез бөтен уңганлыгыгызны җыеп күрсәтәсез инде ничек. тукмаш кисәм. Тукмашны гадәттә киленнәр кисә, бу юлы безнең кияүләребез. Уңган кияүләр. Булат һәм Эльмир, киттек. Эльмир, ничек кенә кызганыч булмасын, без син белән җиңә алмадык. Безне җәза көтә, ләкин җәзага күчкәнчә әйдә инде җиңүчене бүләклек. Тапшырыбызның генераль спонсорыннан менә бу Күкмара табасын Эльмира сиңа бүген Бүләк синеке. бүләк итәбез. Татлыбыз җан күңелдән. Рәхмәт. Мин Эльмира Калимуллина, Татарстанның атказанган артисты. Иреме һәм балама бу табада иң татлы, иң тәмле ризыкларны пешерергә сүз бирәм. Ничек шәп әйттеме? Без сине котлыйбыз. Таба синеке. Җәза сезнеке. Җәза безнеке. Шулай итеп җәзага күчкәнче, сорыйм әле. Кызлар, сез үзегез тукмаш кисә беләсезме соң? Мин хатынны беләм. Беләбез. Хатынны белгәнен беләм инде. Мин кисә беләм. Бәлки вакытта 5 яшь булганда миңа дәвәним мәрхүм бәлки генә такта белән пычак биреп, менә өйрәтә башлады. 5 яшьтә. 5 яшьтә. Вот. Әйбәт. Искендер, син безгә күрсәт әле минем тукмаш кискәнем. Син кискәнең бармы? Күргәнем бар. Минем дә күргәнем бар. Өйрәнеп тор, әйдә. Ну, кирәкме? Искендер вакытка кисми. Менә ничек кирәк егетләр, менә ничек кирәк, әйдәгез Ноталар хәзер сыман сездә. шабат. Әйе, тип-тип. Карале, Колоратура. Искитәрлек. Рәхмәт Искендер. Тукта, без башта без әзерләнәбез. Секундомерны кушырга мин дә әзер. Тукта, дигән тукта, мин аныша эшләп карыйсым килә, конечно. Хәтереңне, Наоборот, кулларны син- саклагыз. Тукта. Кирәк 1 минутта кисәргә кирәк, әзерме? 1, 2,
Үш киттек, бисмиллахир-рахманир-рахим. Менә кадерле тамашачы, Яңа Гасыр телеканалы кызларны гына түгел, егетләрне дә безнең милли ашлар пешерергә өйрәтә. Менә бүген токмаш пешерергә өйрәтә. Булдымы? Өлгердекме? Ай, 17 секунд. Биттемени? Ай. Ey, молодцы, егетләр, 19 секундта токмаш кистегез. Ну, бигүк. Безгә жаза өчен ничә куярлык Искәндәр? Минеке Илмир, минеке әле юқарак, теге ничкәрәк. Мин колынны яратам. Кол. Мин үзем өчен. Искәндәр булдымы? Сез инде гаиләгезне шушындый токмачлар белән сыйласагыз да, сирәк-мирәк инде. Аның өчен дә бик зур рәхмәт әйтер гаиләгез. Тагын бер кат, безнең кадерле кунакларыбызга зур рәхмәт, вакыт табып килгән өчен. Искәндәр, сезгә бик зур рәхмәт Һәм Яңа Гасыр каналын караучы тамашачыларыбызга бик зур рәхмәт әйтәбез безнең белән булганыгыз өчен һәм атна саен ТНВ-дан аерылмагыз. Әлегә сау булыгыз!